Икмәк булса, жырда була. Азнакай районында зур бәйрәм. Беренче йөк машиналары иртә белән яңа уңыш белән икмәк кабул итү пунктларына чыгып китте. Азнакайлылар аларны алтын ылаулар дип атый. Районда инде берничә дистә ел беренче уңышны озату күркәм традициягә әйләнгән. Шулай ук шәһәр халкын яңа уңыш оныннан пешерелгән ипи белән сыйладылар. Иң яхшы механизаторларга бүләкләр тапшырылды. Бүгенге көнгә районда 5000 тоннадан артык ашлык суктырылган. 1 гектардан уртача уңыш 50 центнердан артык. Барлыгы 40 000 гектар суктырасы калган. Азнакай чәчүлекләрнең иң зур мәйданлы районнарының берсе. Җыелган ашлыкны игенчеләр Ютазы элеваторына китерә. Белгән ипине җыеп алырга кирәк. Аның өчен инде менә көне-төне эшләргә, дөрес иттереп оештырырга эшне, комбайннарыбыз ватылмасыны, шушы машиналарыбыз җитсене, зянатукта эшне оештырырга кирәк. Анда инде менә бөтен халык белән, бөтен шәһәр халкы белән, авыл халкы белән, анда инде укытучылары да, табиблары да, ветераннары да, яшьләре дә ярдәм итәргә тиеш.